машинасына утырып, яшьлеккә китәр идем. Зәңгәр бәрхет күлмәгемне тагын бер кияр идем. Беренче мәхәббәтемне тәүге кат үбәр идем. Üzülеп сөяр идем. Бөтенләйгә калыр идем дә, гүзәл яшьлек илендә. Дәвани кайчан кайта дип, ыныгым көтәр иде. Машинага утырам да, җилдерәмен еракка. Тик шулай да, утырып бер чабар идем, әтием җиккән атка. Өстәлемдә ризык, нигъмәт, гүя мәҗлес туйдагы. Тик шулай да, сагындыра әниемнең мичтә пешкән кыймагы. Өстемдә тун, башта затлы бүрек, әйбәт кебек килеш килбәтем. Тик шулай да, еллар үткән саен, сагындыра иске бишмәтем. Син киткәннән бирле күңлем, уйда минем, сагышта. Очрамыйсың юлларымда, күренмисең ялгышта. Китсәң онытылырсың дип, мин ялгыш уйлаганмын. Синең серле күзләреңә һич карап туймаганмын. Әллә ниләр бирер идем, сине бер күрер өчен. Кайтчы иркәм яннарыма, бүләк ит яшәү көчен. Салмак кына куна биткә салкын кар бөртекләре. Нинди ләззәт, назлы ялар иренем, керфекләрем. Салкын наз дип әйтсәм әгәр, яңгырар сәерерәк. Инде назларның кайнары булмалы хәерлерәк. Тиле яшьлек чорындагы януларым да җиткән. Мәхәббәт бураны түгел, ял сырый күңел җилкән. Тик шулай да кайчакларда күңелгә шайтан керә. Сөяргә соң түгел әле, сөйл дип җилкендерә. Мәктәп, мәктәп. Инде ширек гасыр синдә үтеп бара түгелме? Сез, балалар, мең кояштай яктыртасыз күңел күгемне. Мин яратам сезне диеп, чын күңелдән әйтәмен. Кайда гына булсагыз да, онытмагыз Мәмдәл мәктәбен. Монда үтте безнең яшьлек, монда үтә сезнең балачак. Мәктәп булса, авылның да киләчәге матур булачак. Мәктәп, мәктәп, яңгырасын синдә гел бала тавышлары. Беренче һәм соңгы кыңгыраулар, гомерем агышлары.